Buzur dünyada biz ikav, buzur dünyada biz birga. Muhabbatni biz bek kuchli, ham kuchli bo'lsin umrga. Bek ko'p yulduz ko'kda yonar, oy bizning yo'lni yoqtirtar. Hislarimning kuchi ortar, motorim senga qaratar. Sening bo'ylaring bek sifa, sening ko'zlaring bek sirli, sening ko'ngling bek shista, seni kelagil ko'rasi, qarashlaring bekrak nozli, sening irinlaring tatli, sening motor tovushing mening yurakni yovladi. Kutmaganda kelding, kirib qolding ko'nglimga. Hozir yurak tub tiba, seni ko'ram tushlarimda, sening so'zlaring boshimda, sening surating qarshimda, seni ko'rarga oshiqam, motorim seni yaratam. Bu zo'r dunyoda biz ikav, bu zo'r dunyoda biz birga. Muhabbatni biz bek kuchli, ham kuchli bo'lsin umrga. Bek ko'p yulduz ko'kda yonar, oy bizning yo'lni yoqtirtar. Hislarimning kuchi ortar, motorim senga qaratar. Sen yiroqda yashasang-da, men seni bek bilmasam-da, ko'z oldimga keltiram seni, sening motor izlaringni, yoqimli qarashingni, sening sirli ko'zlaringni, nozli tovushingni, aytgan shilo so'zlaringni. Kutmaganda kelding, kirib qolding ko'nglimga. Hozir yurak tub tiba, seni ko'ram tushlarimda, sening so'zlaring boshimda, sening surating qarshimda, seni ko'rarga oshiqam, motorim seni yaratam. Bu zo'r dunyoda biz ikav, bu zo'r dunyoda biz birga. Muhabbatni biz bek kuchli, ham kuchli bo'lsin umrga. Bek ko'p yulduz ko'kda yonar, oy bizning yo'lni yoqtirtar. Hislarimning kuchi ortar, motorim senga qaratar. Bu zo'r dunyoda biz ikav, bu zo'r dunyoda biz birga. Muhabbatni biz bek kuchli, ham kuchli bo'lsin umrga. Bek ko'p yulduz ko'kda yonar, oy bizning yo'lni yoqtirtar. Hislarimning kuchi ortar, motorim seni yaratar. Тәулікнің қайырлы сағаты исәнмісіз, құрметлі яратқан театр сүйіші достарыбыз. Енді бір ора тоқталып алғаннан соң төбәдә тапшыруы үз ішін дәвам ете, һәм біз мұңа бик тә сүйінәбіз. Чөнки әлеге оралық ішінде сіз де, біз де сізні бик сағынып үлгердік. Һәм бүгін біз сізнің білән, янәдән сіз яратқан артистларығыз білән әңгәмә қырып, матур жырларны жырлап, күңелле вақыт уздырырбыз. Биредә төбәдә тапшыруы. Һәм әлеге тапшыруның чираттагы чыгарылышында бик кадерле кунак килде минем өчен. Ул минем дустым, сәхнәдәш дустым. Без аның белән жырлыйбыз да, уйныйбыз да. Ул минем Мәйсәрәм, театрыбызның моңлы сандугачы, яшь актрисасы Рәйхан Габдуллина. Сәлам, дускайым. Сәлем, Ришат. Матур айттың сен мені. Шулаймы? Шадымы? Бик шады. Ярар, мен бик шад. Рәхмәт. Мен сені биредә күрүмә менә шиксез шатмын, чөнки әлеге тапшыруда син булырга тиеш дип мин уйладым һәм әлеге фикеремне космоска, галәмгә җибәрдем һәм әлеге минем хыялым тормышка ашты. Ой, рәхмәт, бик зур, Ришат. Әлдә син бар, әлдә түбәдә проекты бар. Дөресен әйтәм, түбәдә, театр түбәсендә беренче тапкыр. Шулаймы? Ничек сиңа? Бик рәхәт. Монда үзенә күрәндер атмосфера бар. Бөтенләй безнең спектакльләр, уйнаган рольләр ничектер монда җыелган, тупланган шикелле энергия. Син башка тапшыруларны, чыгарылышларны карап бардыңмы? Әйе, карадым. Миңа бик шады. Артистларыбызның ничек ихлас үзенең фикерләрен әйтеп бирүләре. Мин дә шулай әйтергә тырышырмын. Әле тәҗрибәм әз булса да. Мен алай демәс идем, чөнки син инде күп уңышларга ирешкән актриса. Ситсы туй спектакле
чыгардык, сезгә тәкъдим иттек һәм Райхан анда бик әйбәт кемәле Гөлнара роле. Гөлнара ролен башкарды. Ничегрәк булды менә эш тәртибе синең өчен? Минем өчен эш тәртибе бик кызыклы булды. Беренчедән без үзебезгә ниндидер персонаж сайладык һәм миңа ул персонаж тиз арада якын булды. Менә ул Ирдәүкә без инде прототип булып Анна Уколованы алдык. Шул актрисаны һәм ул бит инде тормышта да шундый менә сөйләшә алай түбән тавыш белән. Ул миңа ничектер якын булды. Ул гади кеше, ул менә шулай сөйләшә. Менә аның йөрүшләрен, сөйләшүен алдык та, шушы рольгә кертергә тырыштык инде. Менә әйдә серләрне ачык әле бераз. Менә шулай түбән тавыш белән сөйләшү, һаман ул бит инде связкаларга утыра. Бик авыр. Тамашачылар аны теге сәхнәдән матур теге сүрәт карап ирәнсәләр дә, ләкин аның артында бик зур хезмәт ята. Менә бу түбән тавыш белән сөйләшү хатын-кыз өчен ул физиология яктан бик читен. Ничегрәк менә үзләштерәсең әлеге әсбапны диясем килә? Читен булса да бит инде ул эшләргә кирәк. Задача куелган, максат куелган. Без менә күптән түгел генә Сициту спектаклен уйнап чыктык. Минем әле дә менә тавышым связкалар восстановить итеп бетмәде дип әйтим инде. Ләкин миңа ошый, мин башкача булдыра алмыйм. Мин сәхнәгә чыгам, мин ул рольне башкарам. Мин менә шул Гөлнара булам, мин башкача сөйләшә алмыйм. Сиңа гомумән Гөлнара образы менә хасмы синең эчке дөньяңа? Менә Мин хас икәнен белгәнгә күрә. Син хас икәнен беләсең. Мин менә тормышта безнең бит инде әйтәләр, татар кызы ул шундый менә тыйнак, сабыр, кирәк вакытта гына сөйләшергә тиеш, менә үзен ничектер менә баса дип әйтим. Мин иштә Син иштә бунтарь. Мин менә гади татар кызы кысаларыннан ничектер чыгасым килә, ләкин әлегә чыгып кына булмый. Ләкин менә шундый рольләр бар. Ичке дөньяңны чыгара торган. Рольләр бар. Мин анда менә бүтән җыелып килгән нәрсәне чыгарам. Син инде театрыбызның профессиональ белеме булган, җырлау буенча белеме булган актриса. Син моның белән куанып яшисеңме? Без синең белән андыйлар икәү генә. Аллага шөкер. Мактыйбәне үзебезне. Мин менә музыкальный училищедан соң минем бар иде шундый теләгем керергә консерваториягә. Син консерваторияны укып чыктың, молодец. Аннары театрга килдем. Мин инде менә училищены тәмамлаганнан соң миңа ничектер менә гомер буе әтием дә, әнием дә, әбекәй дә, бабакай да, бөтен минем гаиләм шушында. Ничек инде мин башка җиргә бара алам? Мине күңелем монда тартты һәм мин монда Фәрит абыйга укырга кирдем һәм бик горурланам шулай эшләгәнем белән. Менә булдымы шундый чаклар? Менә син бит инде ике өлкәнедә, театр өлкәсендә һәм музыка өлкәсендә менә төбеннән белгән кеше. Нигә син менә күбрәк театр юлын сайларга булдың? Музыка белән китмәдең. Мин дә шундый хәлдә идем, миңа синең фикерең кызык. Ничек дип әйтим, менә театр бит инде ул айрым ниндидер тормыш кебек. Монда былай да булып була, тигеләй дә булып була. Миңа калса, ул бит менә җырда да сүз, музыкада беренче чиратта тора, беренче урында тора. Ләкин сүз барыбер ул ничектер үтемлерәк дип әйтим инде. Шуңа күрә мин җырлый беләм дип әйтим инде. Менә мин үземне барыбер башка якка театр ягына кертәсем килде, чөнки театр дөньясы чөнки кызыграк миңа калса. Бик кызык. Әле ул өйрәнеп бетелмәгән тулысынча. Театрда җырларга да кирәк, җырларга да кирәк, биергә дә кирәк, сөйләргә дә кирәк. Төрле яктан син камил булырга тиеш, чөнки тамашачы менә сине шундый килеш күрәсе килә. Райхан, менә син үзеңне нинди музыка белән тиңләр идең? Бик кызык сорау. Менә кәеф буенча инде. Кайбер көннәрне мин шундый менә чын халык, татар җыры, менә милизмнар белән. Кайбер көнне мин Рамштайнның Духаст була алам. Кайбер көннәрне мин Бетховен или менә яки Моцартны классикага тартыласың. Мин менә Хайдар Биичевның җырлаганын тыңларга бик яратам. Менә кичә мәсәлән мин шушы менә Пушкин урамыннан машинада барам.
тыңлайм аның кайчан гына очрашырбыз җырын. Юк инде менә күз яшьләре килә дә баса, менә хәзердә. Мин аны искә төшерәм, менә миңа музыка шуның кадәр тәэсир ясый. Мин аны әйтеп бетә алмыйм, нәрсәгә шулай. Минем мәсәлән, әнием бик яхшы җырлый, пианинода уйный. Шуңадыр инде ул кечкенә чакта ул мине шулай өйрәткән һәм ул кирип калган минем күңелемә. Әниең кечкенә вакытта нәрсә җырлый иде сиңа? Кечкенә вакытта ул менә бишек җырыннан башлап инде Резида Ахярованың да менә бөтен композиторларны ул үзе фортепианода җыеп, уйнап, минем менә шулай өйрәтте җырларга. Без менә ача идек тә җыр китабын әйдә моны җырлыйбыз, ул уйный, мин җырлыйм, менә шулай торып беренче урынны ул алып торды, миңа калса минем җырлап китүемдә. Менә синең әйткәнең булды, шундыйрак сорау бирәм. Менә минем табигать буенча менә шушы татар халкына хас бормалар юк. Без ул әйтә алмыйм. Синдә бар ул. Без синең белән ул турыда сүз кузгалткан идек, ләкин минем менә тамашачыларга да җиткерәсем килә. Син шундый фикер әйттең, әлеге моң, әлеге бормалар ул һәрбер кешедә дә бар, ләкин аны вакытында чыгара белергә кирәк дидең. Менә син әлеге әсбапларга, менә шушы моңның бормаларына ничегрәк килдең? Мин музыкаль училищеда укыганда, мин килеп кердем. Анда бу яктан җырлыйлар, бу яктан баянда уйныйлар. Бөтенесе шундый бормалар белән матур итеп җырлыйлар. Мин тыңлап торам, минем чыкмый инде. Юк, менә мин менә на бормаларны ясап карыйм, булмый. Так, мин әйтәм, нәрсә эшләргә кирәк, ничек өйрәнергә шушы бормаларга. Мин менә үземнең курсташларымны да тыңлап карадым. Алар менә ничек, менә мин тыңлыйм аларны, мин эшләп карыйм. Аннары бит инде безнең менә композиторларыбызның да ноталарында бормалар язылган пианинода. Һәм мин шуны көн сайын автобуста барам, шуны эшләп башымда тыңлыйм. Пианино алдына утырам, башта әкрен генә аннары чыга, ул шулай тизрәк килеп чыга да, миңа калса ул менә минем тырышлыгым, үҗәтлегем белән барлыкка килгән әйбер. Чөнки ул миндә юк иде, шулай ул. Син аны үз истеңдән эшләп барлыкка китердең. Бүтән кешеләр аны җырлый ала, мин җырлый алмыйм. Менә шулай булды. Кидең дә Райхан безнең бормалап, матур итеп җырлый да башлады. Инде шушы урында әйдә синнән җыр. Әйдә. Җирләргә киткән кушлар сыман, ак болытлар ага еракка, үз-үземне таяп кына торам, китәр идем мин дә шул якка, ак болытлы юлдаш итәр идем, хәлләремне алар аңласа, шул болытлар белән китәр идем, туган үскән җирләр калмаса, баш очында ак болытлар йөрий, яңгыр микән, әллә кар микән, җанны яралаучы күп дөньяда, җанны дәвалаучы бар микән, ак болытлы юлдаш итәр идем, хәлләремне алар аңласа,
Райхан, син бит беләсең, мин әлеге җырны синең башкаруыңда үлеп, үзлеп яратам. Менә бәгырьләргә үтеп керә. Безнең яраткан тамашачыларыбыз да синең матур моңлы тавышыңны тыңлап хозурланганнардыр. Миңа калса, аларның күңелләренә дә син менә теге май булып жаткандыр синең тавышың. Шулай булсын. Менә син тырыш кеше. Һәр вакыт теге үз максатларыңны куеп, алга бара торган кеше ул синнән сизелә. Ә менә Райхан үзе генә калганда нинди? Ой, кызык сорау. Мин менә үзем генә калганда мин ял итәргә тырышам. Чөнки мин кешеләр арасында, ничек дип әйтим, менә мин губка кебек. Менә кеше утыра минем янымда, мин аның энергиясын уже мин аны беләм, нинди ул халәттә, нәрсә ул туя, һәм мин аны үзеңә алам. Әйе. Бу кеше утыра алам, һәм менә үзем генә калганда мин бушанам, һәм теге ничектер тынычлыкта калырга тырышам дим. Ничек менә тынычланасың? Син бармы аның бер кагыйдәләре синең өчен? Тынлык беренче чиратта, әйе. Чөнки мин бик яратам музыка тыңларга, ләкин кай вакытларда тынычлыкта, тынлыкта калырга кирәк, бу бик мөһим. Артист кешегә күбрәк тә теге без кеше арасында булганга күрә. Әйе. Менә мин мәсәлән үзем гафу итәрсез елмаеп арыйм. Ул чыннан да син дә шулаймы? Бәлки, кайбер шакларда буладыр. Әйе. Ә ничек менә син эмоцияларыңны чыгарасың? Бәлки син эмоцияларыңны үзеңдә җыеп йөрисеңдер, һәм ул синең вулкан кебек ташыйдыр аннары. Әйе, менә минем шундый начар ягым бар. Мин эмоцияларны чыгармыйм бер кайчанда. Һәм аның өстендә эшләргә кирәк. Мин менә шулай җыям. Ә кирәкми алай җыярга. Бу бит сиңа каршы йогынтысы булуы мөмкин диләр бит инде. Менә син үзеңне нәрсә өчен сүгәсең? Мин үземне сүгәм, миңа калса мин менә тырыш дидең. Миңа тагын да тырыш булырга кирәк. Миңа әтием дә, әнием дә һәр вакыт тырыш, укы, кеше бул. Менә шулай мине үстерделәр һәм миңа һаман менә мин нәрсә эшләп бетермәгән кебек, мин ниндидер эш, менә без ситситуйны ясап бетердек, хәтерлисеңме, син белән дә сөйләшеп утырдык. Әле бетте генә, минем эшлисем килә, миңа эш кирәк. Юк, андый максатчан булуың бик әйбәт, чөнки без бит әле яшьләр, без эшләргә тиеш, безнең рольләребез дә күп булырга тиеш. Шуңа күрә булсын һәм әлеге ягың синең теге афәрин диясе генә кала. Нәрсә өчен үзеңне мактыйсың? Менә үзеңне мактау бик авыр. Әйдә макта әле үзеңне. Нәрсә өчен Райхан үзен мактый икән? Беренче чиратта мин үземне мактыйм дип әйтәсе килә. Ләкин мактамыйм, менә мактап кара әле үзеңне, әйдә. Мин менә беренче чиратта театрга керүем белән мин мактам, мин горурланам. Монда эшләвем белән әби бабаларымның ничектер дәвамчысы булуым белән мин горурланам. Әйе. Әлегә шушы минем төп максат зур уңышларга ирешергә алга таба да. Алла берсә әле минем 2-нче, 3-нче сезоным гына. Алла берсә булыр алга таба. Андый сезоннарың йөзләтә булсын. Мин менә шуның белән горурланам. Менә син бит инде студент вакыттан ук Мәйсәрәне уйнаган актриса. Без синең белән ничәнче елда кирдек әле? Бергә уйный башладык. 21-нче. 21-нче елдан син Мәйсәрәне уйныйсың, син минем Мәйсәрәм. Сиңдә калгандыр инде, ничегрәк булды ул синең өчен әлеге процесс? Чөнки бит инде бу синең тәүге ролең. Әйе. Бу минем өчен беренче чиратта бик җаваплы булды. Һәм куркыныч. Ләкин мин исемә төшердем. Бу рольне уйнап чыгарга кирәк. Менә шундый моментларда мин үземне үзем кулга алырга тырышам. Бар, эшлә, нәрсә син куркып торасың? Бу бит инде син теләгән, син уйнаган, без колледжда да, училищеда да шушы Мәйсәрә җырларын җырладык, чөнки ул миңа таныш. Димәк, ул синең хыялыңда әлеге образ яшәгән. Бик миңа ул менә ничектер бик якын иде дип әйтәсем килә. Бераз җыр ягына күчик. Җырлар башкарасың, әйме менә композиторлардан сатып алып, алар белән эшләп, синең инде менә күп кенә җыр өлкәсендә премьераларың да булды. Мин үзем синең тыңлаучың, мин сине бик яратып тыңлыйм. Менә син яраткан авторларың кем?
Менә соңгы арада шуны сөйләп үтәсем килә. Без менә Салават абыйның концертына бардык. Салават абый инде ул минем бабакайның да, бабакай Габделфәр Шәрәфиев, Татарстанның халык артисты, мәрхүм инде ул. Әбекәй дә шулай ук монда күп еллар буе эшләгән. Эльвира Шәрәфиева, диктор тәрҗемәче. Аларның менә Салават абый белән дуслык булган һәм без хәзер дә шул дуслыкны дәвам итәргә тырышабыз. Без бардык аның концертына. Шунда Альфред абый Якшембетов мине янына чакырып алды да инде, әтием дә, әнием дә бар иде. Әйдә, Рәйхан, мин сиңа менә шушы җырымны бүләк итим әле диде дә. Мин башта аптырап калдым. Мин әйтәм, мин синең әйбәт җырлавыңны беләм, мин сиңа аны тапшырам. Әйдә, син аны җырлап кара әле диде дә. Минем өчен бу бик көтелмәгән һәм әлбәттә шатлыклы хәбәр булды. Бик сөенеп, аны хәзерге вакытта башкарып үтәсем килә. Димәк, без синең белән бергәләп хәзер яраткан тамашачыларыбызга әлеге җырның премьерасын тәкъдим итәбез. Әйе, премьера әле ул бер кайда да яңгырамады. Әйе, сез беренче булачаксыз. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез әлеге матур җырны бергәләп тыңлыйк. Сагыш баса зәңгәр күккә кара, Кояш булып сиңа ялмаям, Елмаям да йөрәк кылларыңа, Сөю җыры булып уралам, Җаның өшегәндә айга кара, Нурым белән сине җылытам, Йөрәк кылларыңны назга төреп, Сагышыңны синең таратам. Сихри кичтә йолдызларга кара, Йолдыз булып сиңа атылам. Теләгеңне телә күзең йомып, Өмет утын синдә балкыдам. Кояш сүнсә йолдызларга кара, Каурый булып ул мин unutmam, Синең белән янәш атылыймын мин. Мин фәрештәң синең unutmam. Кояш сүнсә болытларга кара, Каурый булып ул мин unutmam, Синең белән янәш атылыймын мин. Мин фәрештәң синең unutmam, Синең белән янәш атылыймын мин. Мин фәрештәң синең unutmam, Мин фәрештәң синең unutmam. Әфәрин, мин сине чын күңелдән тәбрик итәм. Гомумән, шигырь юллары да, сүзләре дә бик мәгънәле, көйе дә бик матур. Әлеге матур җырларны сиңа композиторлар, шагыйрьләр биреп торсыннар, син аларны матур итеп башкарып тор, яме? Әлеге матур җырларың белән тамашачыларны сөендереп яшә. Менә театрдан кала, син тагын нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Яки театр синең гомумән бөтен тормышыңны билиме? Кай вакыт эштән дә теге тулыланыр өчен бераз ял итеп алырга кирәк. Башка бер эшләп алырга. Театрдан кала мин Шаян ТВда мультиклар тавышландырырга бик яратам. ТНВда да без эшләп алдык. Әлфия апа Ярыш белән, Лилия апа Хәбибуллина белән без анда бер төрек сериалын тавышландырган идек. Хәзер инде монда Роза апа белән Адиатуллина, без аның белән инде
эшлибез, һәм миңа бик ошый бу эш, бу шөгыль. Анда да мондагы кебек төрле персонажларга керергә, балаларның ничектер күңелен күрергә, ул миңа бик ошый. Син үзеңне читтән күзәтә аласыңмы? Кайбер шакларда күзәтә алам. Кайбер вакытларда, әйе. Менә син үзеңә читтән караганда, син үзеңә менә бүгенге көндә ниндирәк киңәш бирер идең? Курыкмаска. Шушы юлдан тайпылмыйча, алга таба барырга. Минем шундый ягым бар. Мин үз-үземә ышанычны ничектер, мин башка кешеләргә молодец, давай, алга бар. Менә үземә ничектер шушы ышаныч җитеп бетми. Ләкин мин менә шушы рольләр белән, башкарган җырларым белән, мин бит инде барыбер кире ишетәм мине. Мактау сүзләре. Мактау сүзләре, әйе. Мин уйлыйм, минемчә шушы җырларны башкаргач, димәк, ул кешеләрнең күңелләренә үтеп керә алган. Шуннан көч җыям да барам алга. Миңа калса, әлеге андый чаклар һәрбер кешедә була. Ләкин синең Аллага шөкер, менә театрда терәк булырдай кешеләрең бар. Амин, Аллага шөкер. Безнең бөтен гаиләбез монда. Әйе, син миңа калса, энем дә монда, ирем дә монда. Театрда эшкә барган сыман түгел, өйгә кайткан сыман киләсеңдер. Спектакльләр алдыннан әтием дә, Ирхан да, ирем дә барсы килеп, әйдә Рейхан, әйбәт кенә уйнап чык, молодец. Без монда әнием дә бит кичкенә чагында Һинд кызы ролендә уйнаган, аны инде Марсель Салимҗанов чакырган булган. Ул да монда бик бала чагын үткәргән дип әйтим инде. Менә синең әлеге якын кешеләреңнән нинди сүзләр ишетәсең күбрәк? Менә бармы шундый менә бер кагыйдәләр, алар сиңа көндә әйтеп тора торган. Менә әтиең, алыйк, әниең, хәләл җифетең, энең. Менә шул 4 кешедән 4 кагыйдә. Менә 4 кешедән 4 кагыйдә дип, алар бөтенсе берәй-берне әйтә. Менә син мине белгәнгә күрә, ул күренәдер инде менә минем йөрүшемнән, сөйләшүемнән, алар менә минем әйткәнчә инде тырыш, укы, гел алга барырга омтыл. Ләкин шул ук вакытта безне дә онытма. Безнең гаилә беренче планда тора. Әйе, гаилә, театр ул бер әйбер кебек инде безнең. Чөнки без монда бит, бөтенебез дә монда. Көн сайын бер-беребезгә шалтыратып хәлләрне сорашабыз. Сорамасаң, ничектер үзеңне уңайсыз хис итә башлыйсың. Менә мин бүген шалтыратмадым, ник мин шулай эшләдем дип үзеңне ашарга тотынам. Ләкин көненә ничә тапкыр сөйләшсәң дә барыбер әз кебек. Әти-әниләргә саулык, сәламәтлек телисем килә. Бергә-бергә шулай эшләргә насыйп булсын иде. Менә миңа әбекәй керткән көчне, бабакай биргән көчне шулай дәвам итеп эшләргә язсын иде. Чөнки алар бик теләделәр минем монда эшләү. Менә хыяллары, Аллага шөкер, тормышка ашты һәм әлеге сүзләр алар рухына дога булып барып ирешсен. Райхан, менә инде син үзеңне кайсы ел фасылы белән тасвирлыйсың күбрәк? Әлбәттә, мин кыш. Кыш нигә? Мин беренче чиратта кыш көне туганмын. Мин Козерог, кәҗәмегез. Минем алда әйткән сүзләремнән сизеләдер инде. Аннары мин Кызыл үгез елында туган. Икесе шулай кушылып, шундый сиңа йогынты ясыйлар. Ясыйлар, әйе. Кышның менә нигә кыш алайса? Менә кышның синең өчен нинди матурлыгы? Кыш бит ул үзенә күрә, менә кояш чыкса, күңел шатлана, бөтен карлар ялтырый башлый. Менә могҗиза күбрәк шикелле, әйме? Могҗиза күбрәк шикелле. Менә дулап бураннар котыра башласа, ул шулай ук көчле. Димәк, бу синең халәтеңә хас күбрәк. Буранлыда, кояшы да чыгып ала. Әйе, ләкин һәр вакыт шундый салкын. Салкын акыл. Әйе, салкын акыл, ләкин буран котырганда хискә дә бирелмичә булмый. Бөтенесе шунда җыелган инде. Миңа кыш бик ошый. Яхшы. Райхан, соңгы соравым бүгенгә, әз генә эшләсәң дә театрда синең тамашачың бар. Сиңа йөриләр. Мин аны беләм, синең поклонникларың җитәрлек, Аллага шөкер, шулай дәвам итсен, сөендереп яшә аларны. Менә яраткан поклонникларыңа, тамашачыңа синнән берничә сүз. Хөрмәтле тамашачылар,
Мен сізні бик яратам. Алға таба да шулай біздің театрға келегіз, біздің спектакльлерні қарағыз. Мен ойнаған рольлерні артық қоты тәнқитлемегіз. Мен тырышырмын сіздің көңілігізні көрерге. Һәм яшасын театр. Амин. Әйді қазір біргәләп жырлайбыз. Әйді жырлайық әлі. Әйді. Сен қайда үйдің, қайларда үрдің, нешік мен сені көрмәдім екен, сен тұрған юртына, сенің орынна, нешік мен білмәдім екен. Сен тұрған юртына, сенің орынна, нешік мен білмәдім екен. Dünyalar gezdim, көп yollar kiştim, şakırdı meni senin gözlerin, senin ismini men bilmedim, seni sağındım, seni izledim. Senin ismini men bilmedim, seni sağındım, seni izledim. Bugün sen benim karşıma geldin. Мен де бит сені izledim дедің. Мен де бит сені Sağındım deydin, boylarda yürüдің, сен қайда едің. men de bir seni sağındım deydin, boylarda yürüdün, sen қайда едің. Қайларда yürüdün, сен қайда едің.